телевизор караучыларыбыз җырлы бүләк тапшыруын башлап җибәрәбез. Хөрмәтле Саба дулкыннары телерадио компаниясе. 16 март көне әниебез һәм әбиебез Жукова Хәмдия Ибраевнага 70 яшь тулды. Кадерле әниебез, кадерле әбиебез, сине үзеңә генә хас булган зур һәм шатлыклы, матур бәйрәмең 70 яшьлек юбилең белән чын күңелдән котлыйбыз. Бүгенге олы бәйрәмеңне син зур тормыш тәҗрибәсе туплап, намуслы хезмәт юлы узып каршылыйсың. Синең тырышлыгың, намус белән башкарган һәрбер эшең, бар эшкә игътибарлы булуың һәркемгә үрнәк булып тора. Шуңа күрә син мактауларга, рәхмәт сүзләренә һәм хөрмәткә лаек. Кадерле әниебез, гомер елларында безне үзең кебек үк тыйнак һәм акыллы кызлар итеп үстердең, безгә белем биреп, олы юлга чыгардың. Әниебез, сиңа һич тә җиңел булмагандыр үтүләре тормыш юлларын. Шушы матур бәйрәм көнендә сиңа күңел тынычлыгы, җан һәм тән сихәтлеге, озын гомер, улы бәхет тели сиңа кыз һәм кияүләрең. Туган көнең, юбилеең белән чын күңелдән сине котлыйбыз. Без теләгән шатлык, бәхет, саулык юлдаш булсын сиңа гомергә. Без кызларыңның, кияүләреңнең һәм оныкларыңның игелеген күреп, алда көннәреңнең шулай ук яхшы булуын, аларның тагы да шатлык, бәхет һәм куанычлар белән тулуын телибез. Юлларыңыз шулай якты, эшләреңез шулай уң булсын. Кадерле әниебез, кадерле әбиебез. Гомерең хәзинәсенә өстәлде тагын бер ел, моңайма еллар үтә диеп, елма син бәхетле бул, котлы булсын бәйрәмең, тыныч булсын күңелең, шатлык сөйнечләр белән тулы булсын гомерең. Ямлы еллар, ямлы көннәр телибез чын йөрәктән, һич кичекми чынгашсын безнең күркәм изге теләкләр. Чын йөрәктән котлаубыз җыр булып барсын сиңа. Бүгенге бәйрәм гомергә истәлек булып калсын. Иң изге теләкләр белән кызларың, кияүләрең, оныкларың, Новокузнецкида яшәүче Лариса, Рафаэль, Ансар, Бойлар Сабасында яшәүче Лилия, Айрат, Камилә, Зөлфәт, Зиннур. Безнең хактагына әни уйланасыңдыр инде, борчыласыңдыр инде син, куанасыңдыр инде. Эзип шатландың да син, эзип сагышландың, бөтен гомереңне әни син безгә багышладың. Эзип шатландың да син, эзип сагышландың, бөтен гомереңне әни син безгә багышладың. Икиясыңдыр инде син, иянасыңдыр инде, көннәреңдә безне уйлап, уянасыңдыр инде. Син йолдызларның яктысы, көннәрнең хуш ислесе, әйбәтәниләр күпле ул, юк шул синең төслесе. Син йолдызларның яктысы, көннәрнең хуш ислесе, әйбәтәниләр күпле ул, юк шул синең төслесе. Безгә сиздермичә генә елап аласың инде, киткән саен безгә бәхет юрап аласың инде. Аз инде аз әни сиңа рәхмәтләр әйтү генә,
bizning için birgine birovgina Bezip şatlandım anasin Bezip sağışlandım Öttün ömrüngde eni Sin bizge bağışladın Asindi aseni siman Rahmetler ey bügüne Sin biten bizning için birgine birovgina Sin bitan ey bizning için birgine birovgina Sin bitan ey bizning için birgine birovgina Сатыш авылында яшәүче әтиебез Тухфатов Фәрит Нурулла улын гомер бәйрәме белән котлыйбыз. Кадерлебез, кадерле әтиебез. Сине туган көнең белән тәбриклибез. Сиңа ныклы сәламәтлек, күңел тынычлыгы, рәхәтләргә һәм рәхмәтләргә төренеп, хәвеф-хәтәрсез имин тормышта әниебез Гөлиран белән алдагы көннәрдә дә һәр якты көнгә сиңеп, безгә улы терәк булып, тигезлектә яшәргә язсын. Туган көнең котлы булсын әти, шатлан куан, елмай кел. Җирдә яшәү зур бәхет ул, яшәүнең кадерен бел. Җан рәхәте бирсен сиңа Ходай, тән сихәте бирсен гомергә, насыйп булсын әле озак еллар бергә гомер итәргә. Әти, сиңа булган рәхмәтләребез иксез-чиксез. Син безнең өчен иң кадерле, изге, ягымлы, тырыш кеше, киңәшчебез, ярдәмчебез, таянычыбыз, шатлыгыбыз булып яшисең. Син булганда гына без үзебезне бәхетле итеп тоябыз. Синең нык җилкәңне, төпле киңәшләреңне, әтиләрчә кайгыртуыңны тоеп яшәү бик рәхәт. Үткән елларыңа карамыйча, озак яшә ди кешеңдә. Безнең өчен мәңге кадерле син, рәхмәт яусын барсы өчен дә. Сабыр да син, гади кешелекле, кылганнарың бары изгелек, сәламәтлек юлдаш булсын сиңа, бәхеткә ең булсын гомерлек. Безнең өчен бик тә кадерле син, безнең өчен олы бер терәк, сау сәламәт, озын гомер кичер. Син бит әле безгә бик кирәк. Бүгенгедәй шат елмайган йөзең, шатлык исти безнең йөрәккә, сәламәтлек белән узак яшә, без калабыз шушы теләктә. Кадерле әтиебез. Тормыш сынауларына бирешмичә, сәламәт булып, тынычлыкта, муллыкта яшә. Безнең игелекләрне генә күрергә насыйп булсын сиңа. Әниебез белән күп еллар янган гаилә учагын сүндермичә, бар канатларыгызны тигез кагып, кадерле кешеләр булып яшәгез. Һәр туар таң сезгә бар тик шатлыклар гына алып килсен. Үрнәк тә син, терәк тә син безгә, кешелекле дуска, туганга, яратабыз сине шуның өчен мәрхәмәтле, сабыр булганга. Иң изге теләкләр белән уларың Нияз, Инсаф, киленнәрең Илсияр, Рәфидә, оныкларың Ландыш, Әлфис, Самир, Әмир, Зәринә. Бу теләкләргә әниебез Гөлиран да кушыла. Бәхет белән янәшә, яшә, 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 яшә. Гомерең буе яшәсин. Бәхет белән янәшә, яшә, яшә. Гомерең буе яшәсин. Яшә. Yaratkan alsı yüzler yılmayıp gülüp dursun. Kaya barsan da öyüne kaytasın kilip dursun. Gıdırın buya yaşasın, bəxtilen yanaşa. Yaratasın kilip yarat, yaşasın kilip yaşa. Gıdırın
буе яшәсин, бәхет белән янәшә. Яратасың килеп ярат, яшисең килеп яшә. Диңгезләр сиңа сай булсын, достларың гел бай булсын. Худайның рәхмәте белән эшләрең гел җай булсын. Гомерең буе яшәсин, бәхет белән янәшә. Яратасың килеп ярат, яшисең килеп яшә. Гомерең буе яшәсин, бәхет белән янәшә. Яратасың килеп ярат, яшисең килеп яшә. Дустыңа туганнарың илгә ышаныч булсын. Алдағы көннәрең өчен күңелең тыныч булсын. Гомерең буе яшәсин, бәхет белән янәшә. Яратасың килеп ярат, яшисең килеп яшә. Гомерең буе яшәсин, бәхет белән янәшә. Яратасың килеп ярат, яшисең килеп яшә. Яшисең килеп яшәргә, эшисең килеп эшләргә. Яратасың килеп яратырга ясың. Яшисең килеп яшәргә, эшисең килеп эшләргә. Яратасың килеп яратырга ясың. Яратасың килеп яратырга ясың. Шәмәрдән бистәсендә яшәүче Лилия Илдар кызы Сабирҗанованың 20 март көнне туган көне. Безнең өчен иң кадерле кызым, абыйларыңның яраткан бердән-бер сеңлесе Лилияне туган көне белән тәбриклибез. Язның 1 аенда, шелтәрәп гөрләвекләр акканда, кояшка тең сөйкемле, нурлы карашың белән безнең тормышыбызны нурга, шатлык бәхетләргә күмеп дөньяга ава салдың. Ана кеше өчен баласыннан да кадерле, якын, газиз бер нәрсә дә юк. Безнең тормышыбызга теләп көтеп, Аллаһы Тәгаләдән сорап алган иң олы куанычыбыз, шатлыгыбыз, бәхетебез син кызым. Бар серләрем синең белән уртак, бүлешәмен башу шатлыкны, синдәй кызым барда, курыкмыйча каршы алырмын дим картлыкны. Синең туган көнең бүген, бу яшәле нәни тантана. Синең матур булып җитүеңне күреп, күңелләрем шундый шатлана. Бүгенгедәй сөйкемле бул, бүгенгедәй бәхетле бул. Яз яфраклары ярганда да, җәй гөлләре үскәндә дә, көз җилләре искәндә дә, җиргә карлар яуганда да, без сине бик яратабыз. Үз көчең белән тырышып, ике югары белем алдың, матур гына эшләп киләсең. Бәйләү, тегү, чигү, пешерү көндәлек тормышта синең яраткан шөгыльләрең. Абыйларың синең ялга кайтуыңны сагынып көтеп алалар. Кадерле безнең бердән-бер газиз кызым минем, абыйларыңның яраткан сеңлесе, сине туган көнең белән котлап, кырыштай нык сәламәтлек, гомернең иң озынын, бәхет шатлыкларының чиксезен, кояш нурларының җылысын, таң җилләренең назлысын, эшеңдә зур уңышларга ирешүңне, түгәрәк матур гаилә бәхете телибез. Кабул итсин безнең теләкләрне, сәламәт бул, рухың көчле булсын, шатландырып, җилкендереп йөрәкләрне, күңеңдә бәхет хисе ташып торсын. Килер еллар озын гомер бүләк итсәм, безнең өчен бик якын һәм кадерле син. Күк йөзендә чиксез күп йолдызлар, иң яктысы фақат син генә. Җир йөзендә күпме кеше яши, кадерлесе безгә син генә. Кадерле без, сиңа булган теләкләрнең иң мөһиме, алдагы гомер елларында үзең шикелле уңган булган, акыллы,
тәрбияле, тауфиклы кеше очрап, язмышыңны, тормышыңны үз кулларына алып, ныклы гаилә башлыгы, ышанычлы ир, булачак балаларга үрнәк әти булырлык егеткә кияүгә чыгып, иксез-чиксез мәхәббәтле гаилә бәхетендә сау-сәламәт сабыйларыгыз булып, сезнең шатлык куанычларыгызга, уңышларыгызга синеп, бәрәкәтле мул тормышта яшәүеңне генә телибез. Котлап кызым туган көнең белән телибез сиңа изге теләкләр, син бит безнең бу язмышта иң кадерле фәрештә. Матур язда тугангадыр, саф чиста синең күңелең, шатлык куанычлар белән үтсен Ходай язган барлык гомерең. Очрасын юлларыңда яхшы кешеләр генә, авыр чакта таянырлык үзең ишеләр генә. Язмыш сиңа бары тик игелекле, изгелекле язлар гына бүләк итеп, бәхетләргә күмелеп, шатлыкларга синеп, барыгызны да сөендереп яшә. Иң изге теләкләрдән сине яратып, әниең, абыйларың. Әйләнә, яфраклар әйләнә, әйләнә, офыкта инде көш әйләнә. Без икәү янәшә булганда, күзләрем язларга әйләнә. Сөюдән башларым әйләнә, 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 әйләнә. Язмышлар язмышка бәйләнә, тормыш бит карусель әйләнә. Сөюдән башларым әйләнә, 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 әйләнә. Язмышлар язмышка бәйләнә, тормыш бит карусель әйләнә. Әйләнә, карусель әйләнә, әйләнә. Шәшебез шәшләргә бәйләнә. Без икәү канатлы очышта, очышта, карусель тылсымлы әйләнә. Сөюдән башларым әйләнә, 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 әйләнә. Язмышлар язмышка бәйләнә, тормыш бит карусель әйләнә. Сөюдән башларым әйләнә, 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 әйләнә. Язмышлар язмышка бәйләнә, тормыш бит карусель әйләнә. Куыша, куыша, бар дөнья әйләнә, зарыгып көткәнем син мәлә. Әйләнә, карусель әйләнә, әйләнә, синең дә көткәнең минем әллә. Сөюдән башларым әйләнә, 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 әйләнә. Язмышлар язмышка бәйләнә, тормыш бит карусель әйләнә. Сөюдән башларым әйләнә, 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 әйләнә. Язмышлар язмышка бәйләнә, тормыш бит карусель әйләнә. Язмышлар язмышка бәйләнә, тормыш бит карусель әйләнә. Җырлы бүләк тапшыруын алга таба дәвам иттерәбез. Теләче районы Урта Мише авылында гомер итүче Сәгъдиева Флүрә Нурмөхәммәд кызына 75 яшь. Әниебезне юбилей белән котлыйбыз дип башлана тәбрикләү хаты. Кадерледән кадерле әниебез. Туган көнең белән тәбрик итеп, бары бәхет сиңа телибез. Үткән гомер инде шаулап узган, алда булсын тыныч көн дибез. Тыныч көннәр бирсен сиңа Ходай, сызламасын аяк-кулларың, балаларың, оныкларың белән матур үтсен гомер юлларың. Рәхмәт әнкәй гомер бирүеңә, төн йокларыңны белүеңә, безгә нык канатлар куюыңа, ышанычлы терәк булуыңа. Кадерледән кадерле әниебез. Сине чын күңелдән гомер бәйрәмең белән котлыйбыз. Нык сәламәтлек, ак бәхетләр, имин тормыш, күңел тынычлыгы, безгә ныклы терәк булып озын гомер кичерүеңне телибез. Әни, безгә 5 балаңа гомер биргән.
Гомер буе акыллы киңәшләремне биреп торган, сирдәшче, киңәшче булган әни бит син. Безгә бүләк иткән бар мәхәббәтең, бар назың өчен, безнең өчен борчылып, йокысыз үткәргән төннәрең, түгелгән һәрбер күз яшьләрең өчен, авыр вакытта төпле киңәшләр биргәнең өчен мең рәхмәт сиңа. Синең йөрәгеңә күпме шатлык, күпме сагыш сыйган. Син әлдә юалткан улың, әтиебез өчен сызланып яшисең. Әни синең калган балаларың, онык-оныкчыкларың исән сау булсыннар. Картайган көнеңдә аларның сөенечле хәбәрләрен генә ишетеп яшәргә насыйп булсын иде. Син булган гына яшәүнең мәгънәсе бар. Әниебез, кадерлебез, без сине бик яратабыз һәм чиксез рәхмәтләребезне белдерәбез. Әниебез безнең кадерлебез, без бәхетле җирдә син барга. Фәрештәләр кунсын иңнәреңә, туган көнең белән котларга. Төрле чакны күргәнсеңдер, әни, йөрәгеңдә күптер яра да, киңәшчебез, терәгебез булып, узак яшә безнең арада. Бәйрәмеңнең матур хатирәсе күңелеңдә калсын уалып, тәбриклибез сине чын күңелдән, барыбыз да бергә җыелып. Иң изге теләкләр белән 3 улың, кияү киленнәрең, 8 оныгың, 2 оныкчыгың исеменнән кызың Хаягөл дип тамамлана котлау хаты. Söylәшмик бу матур таңнарда, ни сөйли тибрәлеп асыл кыш талларда. Тыңлашы сардугач серләрен көйлиш, ул минем хисләрне өздереп сөйлиш. Sanlığa şikelin, unut yar koyununu, zarını şikelin. Tığlaşı sarduğaç, sirlerini gülüş, ul minem hislerini özdürüp söyleş. Tığlaşı sarduğaç, sirlerini gülüş, ul minem hislerini özdürüp söyleş. Kulak salasıl yar ilahi bununla, min şuşu dağlarda eğlendim bıl-bıl. Tığlaşı sarduğaç serlerini gülüş, ul minem hislerini özdürüp söyleş. Tığlaşı sarduğaç serlerini gülüş, ul minem hislerini özdürüp söyleş. Yürekке asıl kuş dikmege konmazdır. Şundan da ağuylar saf hisler bulmazdır. Tığlaşı sarduğaç serlerini gülüş, ul minem hislerini özdürüp söyleş. Tığlaşı sarduğaç
Чалбар районы Иләбәр авылында яшәүче безнең өчен иң кадерле кешебез, газиз әниебез, Дәүләт Шыны Әнисә Габдрахман кызының бүген туган көне, матур гомер бәйрәме. Ихлас теләкләребезне бүген аңа сезнең дулкыннар аша җиткерәсебез килә. Әниебез, кадерлебез безнең. Иң өлкәне шушы гаиләдә. Чын йөрәктән сине котлар өчен җыелыштык синең тирәгә. Кадерле әниебез. Сине чын күңелебездән гомер бәйрәмең белән тәбрик итәбез. Иң беренче чиратта сиңа саулык һәм сәламәтлек, бәхетле картлык телибез. Гомер юлларыңда җилле, давыллы, буранлы, яңгырлы көннәрендә, кояшлы, аяз, җылы һәм матур көннәрендә аз булмагандыр. Безгә балаларыңа син һәрвакыт мәрхәмәтле булдың. Һәрвакыт йөзең ачык, карашың ягымлы, сүзләрең тәмле, күңелең җылы синең. Әни, безнең өчен бердән-бер иң кадерле олы зат син. Син әтиебез Илфар белән безне үстергән, аякка бастырган, борчылган, күпме куанычлар, бәхетләр кичергән кеше. Син һәр көнне күңел җылылыгы бирүче, киләчәккә өмет, ышаныч уятучы. Син бар туганнарны, балаларны, оныкларны бер түгәрәк өстәл янына туплаучы. Артка борылып караган саен узган гомер юллары, истәлекләре күз алдына килә. Узган еллар, үтелгән юллар заяга узмаганмы? Гомер күзләренә кергәндә җиңешләр инде өлгергәнме? Менә шуларны әкрен генә барлый башлыйсың. Әниебез озак еллар иң авыр хезмәтләрнең берсе, саумчы вазифасын башкарып, лаеклы ялга чыкты. Эшеннән бер генә дә зарланмады, уфтанмады ул. Синдә булган сабырлык, тырышлык, кешелекле сыйфатлар һәркемне сокландырырлык. Тормыш юлларыңда күтәрә алмаслык югалтулар булса да, син сынмадың, сыгылмадың. Гомереңнең чәчәк кебек мизгелендә газиз ярым, әтиебез Илфарны җир куенына салып куюда, яшьли арабыздан киткән сеңлең Ләйсирәне югалту ачысы да йөрәгендә тирән яралар салгандыр. Шундый вакытларда яшәр өчен көч табарга, синең кебек сабыр, нык һәм түзем булырга кирәктер. Бер кайчан да авыр сүз әйтмәдең, киңәшләрең булды үтемле, шуңадыр ул яшибез без әни, кызатмыйча синең битеңне. Син өйрәттең үз үрнәгең аша бу тормышта яшәү серләрен. Күпме наз һәм сөю сыйдырган бит безне уйлап типкән йөрәгең. Ике балаңа да олы тормыш юлына басарга, оныкларыңа кадерле әби, дәвани булып, яратып, тәрбияләргә булышуың, өебезнең нуры булып, безгә кирәкле киңәшләрең белән ярдәм итеп яшәүең өчен чиксез рәхмәтләребезне кабул итеп алсаң иде. Әлегәчә авыру булмас үзең, куандыра татлы ризыгың. Кышын һәрберебез аягында була синең мамык ыегың. Киләчәктә дә өебезнең яме, тормышыбызның күрке булып, саулык сәламәтлек белән, күңел тынычлыгындан, һәр туасы көнгә куанып, исән-имин яшәргә язсын. Бу гомерләр искән җилләр кебек сизелмичә үтеп китәләр. Гомер юлларында бәхет теләп, гел елмайсын якты иртәләр. Озак еллар бергә исәнлек белән яшик. Үзебез әби булгач та әни диеп эндәшик. Туган көнең котлы булсын. Безгә бергә бик рәхәт кылган изгелекләрең өчен әни сиңа мең рәхмәт. Иң изге теләкләр белән балаларың Илдар Венера, Альбина Алмаз, оныкларың Илвина, Диана, Раяз, Ралиня. Бу теләкләргә кода-кодагыйларың да кушыла. Шешкәләрдәй назла безне газиз әнкәй үстергән, шалтышмәгән еллар аңа аппак калфак кидергән. Әнкәйләрнең уй теләге һәр чак ярдәмче, юлга чыкма әнкәйләрдән, фатихалар алмыйча. Әнкәйләрнең уй теләге һәр чак ярдәмче, юлга чыкма әнкәйләрдән, фатихалар алмыйча. Әнкәйемнең ак чәчләре, ап-ак чәчкәләр, гомер биргән, иман биргән безгә әнкәйләр. Әнкәйләрнең уй теләге һәр чак ярдәмче, юлга чыкма әнкәйләрдән, фатихалар алмыйча. Әнкәйләрнең уй теләге
her çak yerdemşi Yolga çıkma enkeylerden Fatihalar almışa Metruşkalı şeyler bilen her şak küte analar Suanmasın samavarlar Kaynap tırsınlar alır Enkeylerinin uytülegi her şak yerdemişi Yolga çıkma enkeylerden Fatihalar almışa Enkeylerinin uytülegi her şak yerdemişi Yolga çıkma enkeylerden Fatihalar almışa Hürmetli Sabah Ulqinarti radio kompaniyasында эшләүче кызлар, егетләр. Сезнең тапшыларны яратып тыңлыйбыз һәм карыйбыз. Сезнең дулкыннар аша кадерле әниебез, Тимершык авылында яшәүче Венера Гомәр кызын 80 яшьлек юбилей белән тәбрикисебез килә. Кадерле әниебез. Сине улы юбилең белән чын күңелдән котлыйбыз. Сиңа без балаларыңның, оныкларыңның игелеген күреп, бәхетле карлыкта яшәүеңне телибез. Кадерле әниебез. Син безгә генә түгел, авылдашларга, үзеңне белгән һәммә кешегә дә ачык йөзле, тәмле телле булып гомер иттең. Арча районы Кырса авылында туып үссәң дә, сиңа Саба килене булырга язган. Бабайыбыз Гомәр Измәгә колхоз рәисе булып килгәч тә, сезнең гаиләне авыл халкы үз иткән. Узак еллар буе Тимершыкта хуҗалык ашханәсендә пешекче булып эшләдең. Кайда гына хезмәт итсәң дә, бергә эшләгән чордашларың ул елларны сагынып искә ала. Бу дөньяда иң кыйммәтле нәрсә кеше гомере. Әле яңа гына мин яшим дип дөньяга аваз саласың. Кай арада инде аккан судай гомер үзенең олылыгын дистәләгән еллар белән билгели. Кечкенә чакта һәр туган көнне шатлык сөйнешләр белән көтеп аласың. Тизрәк үсәсе, зур буласы килә. Ә еллар узган саен адәм баласы үзенең туган көннәрен сабыррак каршы ала башлый. Артка борылып караган саен узган гомер еллары, истәлекләре күз алдына килә. Узган еллар, үтелгән юллар заяга узмаганлыгы, гомер күзләренә кергәндә җимешләр инде өлгергәнме? Менә шуларны әкрен генә барлый башлыйсың. Синең әниебез нәкъ менә шундый матур чырың. Буйсының да артык үзгәрмәгән, күзләреңдә шул ук ышкыннар, табигатың синең һаман да яшь, әйтерсең лә синдә тылсым бар. Чәчләрдәге көмеш картлык түгел, шаулап узган тормыш билгесе. Тырыш хезмәт, күпме түгелгән тир, ирешелгәннәрнең көзгесе. Ә синең әниебез иң зур байлыгың, әтиебез белән бергәләп үстергән без балаларың. Безгә 2 егет һәм 3 кызга яшәү биреп, җил яңгыр тидерми, кадерләп үстердегез. Туганнарны туган итеп, авылдашларны хөрмәтләп яшәргә өйрәттегез. Инде хәзер тыныч картлыкта, муллыкта, оныклар сөеп кенә яшәүеңне телибез. Йөгерә-йөгерә әнкәй камыр куя, суын сала, онын чүпрәсен, синең зирәклеккә, изге йөрәгеңә бер үк әнкәй күзләр тимәсен. Аппак тастымаллы кулларыңа йөрәгендә һәрбер баласы, әнкәйләрнең олы йөрәгендә бар шатлыгы, бардыр сагышы. Рәхмәт әнкәй сиңа тәрбиянә, назлап сөеп кенә үстердең. Киңәш табыш татлы сүзең белән киләчәккә барыр көч бирдең. Саулык, сәламәтлек без телибез, якты маяк син ул тормышта. Безне сөендереп озак яшә, баш имешә килгән картлыкка. Сәламәт буланы, авыру күрмә, безне сөендереп гомер ит. Килер көннәрдә дә әни диеп дәшик, бергә яшәү бик тә рәхәт бит. Иң изге теләкләр белән барлык балаларың, оныкларың, туганнарың. Күзләр җитә, биек моңсуланыма, өмет үзмә килер язларда. Күзләрендә гөлләр яшәрерлек, әни синең җылы назларда. Күзләрендә гөлләр яшәрерлек,
vicdanımı Gözlerine kuşken yaktılık Balam deyip suyum bir qarasam Bütün dünya gide yoktırıp Balam deyip suyum bir qarasam Bütün dünya gide yoktırıp Yıraklarda senden yaşasam da Yüreğimde her gün seni benim Bu jırımını sana bağışladım Merhametli gazi seniyim Bu jırımını sana bağışladım Merhametli gazi seniyim Merhametli gazi seniyim Hürmetli televizor qarawçılar, şunun bilen jırlı bulak tapşırığını tamamlayız. Sizge isenlik, sağlık, uzun ömür dileybiz. Kişleriz hayırlı bulsun. Sağ olunuz.